Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Türlü tübeklerde yaşavçı halkımız tırmışında hem yaşayışında bulgan koy bir vakigalar hem yonalıklar bilen tanıştıruvuzunu devam ederiz. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Tatar şmekerleri Buada. Bayırgan avuluna rehim etiniz. Мәскәүдә татар тормышына багышланган күргәзмә. Татарларда кунаклар дип исемләнгән күргәзмәгә җыелган рәсемнәр, картиналар, алар Россиянең төрле төбәкләреннән. Гомәр Мәрдәнов исемендәге театр фестивале. Әлбәттә, инде безнең аның иң беренче максаты шушы безнең яшь буыннарга Гомәр Мәрдәновның исемен җиткерү. Томскида тарих сандыгы проекты. Идея татарского чемодана возникла 2 года назад. Ее инициатором был томский татарин, журналист Ринат Мифтахов. Тапшыруыбыз ахырында көрәшчеләр сәхифәсе. Батыр даны ил телендә көч, тәвәккәллек, җитезлекнең бер бөтенлеге ул көрәш. Казанда узган 10-нчы бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены делегатлары эш сәфәре белән Татарстан Республикасының Буа районында булды. Максат авыл эшмәкәрләренең хуҗалыкларын карау һәм татар авылларының комплекслы үсеше белән танышу иде. Буа районының берничә авылында узган сәфәрдә безнең төшерү төркеме эшләде. Авыл эшмәкәрләренең яңа алымнары, эш юнәлешләре хакында Ләйсәнә Садретдинова репортажында. Кунакларны шын күңелдән бернинди дә суыкларны туймыйча җыр бию белән каршы алдылар. Бу Буа районының Буйырган авылы. Монда без атлар асраучы эшмәкәр Раил Хисамовның хезмәте белән таныштык. Әти минем колхозда эшләгәндә бригадир булып эшләде. Аның һәрвакыт җыеп җыри торган аты бар. Шуннан ниткәндер инде ул. Үзем подросток булганда, җегет булганда, ат белән соревнованиеларда участвовать иттем. Бүгенге көндә 35-40 гектар җирем бар, 60 баш атым бар. Шулар белән аннарсын переработка белән шөгыльләнәм инде, казылык ясыйбыз, тутырма ясыйбыз. Соңгы елларда бу азыкка ихтыяҗ артты ди эшмәкәр. Казанда ярмаркалар оештыралар, ярмаркаларда участвовать итәбез, анда үзебезнең без посредников топ-туры алучыларга үзебезнең продукцияны сатабыз. Ничә кеше эшли, авыл кешеләре эшлиме, күпме кешегә эш бирәсез? 3 кеше цехта эшли, казылык ясаучылар, 2 кеше монда ат карыйлар инде. Хозяйство зур түгел, шуның өчен чәчү вакытында тагын эш урыннары була. Татар егете башка милләт кызларын җырлата да биетә дә. Әйе, Буйрык авылында татар, рус, чуваш бердәм дус булып гомер итәләр. Бу урында авыл белән якынрак танышу дөрес булыр. Наш Бюрганское сельское поселение в состав входит 3 населенных пункта. Это село Старые Бурундуки, деревня Чувашки Саркамыш и село Бюрганы. Население на сегодняшний день составляет 801 человек. Русские и другие национальности 1%, 35% это татары и 64% это чуваши на сегодняшний день. Наряду с крупным холдингом, Акбарс холдингом, у нас успешно осуществляет свою деятельность 7 крестьянско-фермерских хозяйств. Дөрес, районда эшмәкәрләр өчен шартлар тудырылган, сәяхәтебезне дәвам итик. Бик үти авылы менә шушындый үзенең алмалары белән танылган. Аның хуҗасы безнең янда. Әйтегез әле, рәхим итеп, менә каян килде бу идея сезгә, нәкъ менә алмалар җитештерү, алмалар үстерү? Biz үскәндә шушы җирдә басып торган җирдә алма бакчасы иде. Кызганыч, шуннан инде ул күңелдә, ул 79 елда салкыннан үлде, шунда күңелгә утырып калган иде. Алла теләсә дип иптәшемә дә абыйча әйткән идем. Алла теләсә, ничек кайчан да булса, шунда алма бакчасы утыртырбыз дип. Алхамдулилlah, Ходай Тәгаләнең амин дигән вакытына туры килде. Авыл халкына да бик зур рәхмәт. Аңладылар. Алмалар тагын нәрсәләр үстерәсез? Алма, җиләк җимеш, малина белән җир җиләге. Яңа эш башлау җиңел түгел. Монда тырышлык та, үҗәтлек тә юлдаш булырга тиеш. Күп жары җырып карап кайттык башта. Ниндирәк алмагачлар хәзер битендә заман талабына турып килә торган современный капельный полив белән интенсивный сад дип атала инде бу. Бунда хәзерге бүгенге көндә 10 төрле сорт. Аллага шөкер, инде җимешләрен беренче булды менә. Былтыр да 2 жыл беренче 30 тонна алсак, былтыр инде 100 тонналар. Әйе, районда мондый хезмәткә йөз белән борылганнар. Гомумән, алма, җиләк, җимеш үстерү керемле хезмәт. Аңлашып эшләгәндә бигрәк тә. Районда
780 эшмәкәрләребез бар. 100-гә якын фермер хуҗалыклары, 1800-гә якын индивидуальный предпринимательләр, самозанятыйлар, бөтенесе матур итеп эшләрен алып баралар. Аларга инде эшләре җиңелрәк китсен өчен программалар эшләп тора. Дәвам итәрбез. Ләйсән Асадретдинова, Татарлар Буа районы, Татарстан Республикасы. Дәвам итәбез. Хәзер мәскәүлеләр дә татарларда кунакта булалар. Россиянең яңа тарихы дәүләт музеенда татар мәдәнияте һәм көн күрешенә багышланган күргәзмә ачылды. Кием салым, табак савыт, бизәнү әйберләре, булардан башка татар халкының тормышын күз аллау мөмкин түгел. Татар тормышы күргәзмәгә килүчеләргә тулысы белән ачылачак. Әлеге күргәзмә Россия халыкларының мәдәни мирасы елы уңаеннан оештырылган. Тулырак алдагы видео язмада. Бусаганы атлап кирүгә җыр бию. Югыйсә туйда юбилейда түгел. Шулай да тантана өчен сәбәп бар. Мәскәүдә Алабуга музей тыюлыгының татарларда кунакта дигән күргәзмәсе ачылды. Татарларда кунакла дип исемләнгән күргәзмәгә җыелган рәсемнәр, картиналар, алар Россиянең төрле төбәкләреннән Алабугага килгән, арт-симпозиумга килгән рәссамнарның эшләре. Ул эшләрдә татар халкының гореф-гадәтләре, бәйрәмнәре, йолалары чагылдырыла. Бик күп эшләр Сабантуй бәйрәменә багышланган. Ул татар халкын гына түгел, Россиянең барлык халыкларын берләштерә торган бәйрәм. Экспозиция Россиянең яңа тарих музей бинасында урнашты. Бу экспонатлар тупланмасы гына түгел, зур этнографик коллекция. Татар халкын әлеге әйберләрдән башка күз алдына китерүе дә мөмкин түгел. Картиналар, табак савыт, йорт җиһазлары, музыка уен кораллары, милли киемнәр һәм бизәнү әйберләре. Здесь представлены наши хасите, это перевязи женские. Здесь представлены изю, если вы вот обратите внимание. Здесь представлены предметы, в которых женщины хранили суры из Корана. 19-нчы гасыр ахырында менә мондый бизәнү әйберләреннән башка татар хатын-кызларын очрату мөмкин булмаган. Әйтергә кирәк, бу бик зур осталыкта сораган. Мондый изү мәсәлән 6 килограмм тәшкил иткән. Музей экспонатларын карап кына калмыйча, аларның эшләнешләрен дә күзәтергә була. Әйтик, бизәнү әйберләрен. Тамашачылар алдында осталар тире белән төрледән-төрле бизәнү әйберләре чигәләр. Бу чиракта әйбердән бигрәк бизәкнең чигелеш ысулы мөһим. Кожная мозаика – это древнейшая технология ручного производства татар, которая существует уже более 1500 лет. И на протяжении веков она имела отличительный символ роскоши. Тамашачылар арасыннан кемдә булса тиридән бизәк ясау һөнәре белән мавып китмәс дип әйтеп булмый. Декоратив әйберләрнең тагын бер милли үзенчәлеге гарәп алфавитын язу. Моңа күргәзмә павильонында өйрәнергә дә була. Например, как вообще делается? Күргәзмәгә килүчеләр татарларда кунактан бик канәгать. Күргәзмәнең рәсми ачылышы да чын концертка әверелде. Барлык Мәскәү татарларда кунакта дигән күргәзмәгә чакырасым килә. Чыннан да монда бик җылы, бик якты. Татарларда кунакта күргәзмәсе Россиянең 12 шәһәрендә булды. Мәскәүдә күргәзмә май урталарына кадәр эшли. Аннан соң Тамбов һәм Якутск шәһәрләренә юл алачак. Инсаф Абдулла, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Конгресс үзенең менә тапшырылган бу вазифасын һәм аңа тапшырылган бурычларны һичшиксез бик җиренә җиткереп үти. Һәм бик кирәк киләчәктә дә бу эшне дәвам итәргә кирәк. Дөрес инде аның замана, еллар үзгәрү белән эш алымнары, очрашу тәртипләре үзгәрергә мөмкин, әмма ләкин безгә барыбер дә бергә булырга кирәк. Бергә булсак, без көчле һәм өметле булачакбыз. Hörmətli tamaşaçılar, siz Tatarlar tapşırın qarıysınız. Proqramımızın ikinci өлüşündə. Ömer Merdanov ismindəgi teatr festivali. Әлбәттә, инде безнең аның иң беренче максаты шушы безнең яшь буыннарга Ömer Merdanovның исемен җиткерү. Томскида тарих сандыгы проекты. Идея татарского чемодана возникла 2 года назад. Ее инициатором был томский татарин, журналист Ринат Мифтахов. Тапшыруыбыз ахырында көрәшчеләр сәхифәсе.
Батыр даны ил телендә. Көч, тәвәккәллек, җитезлекнең бер бөтенлеге ул. Көрәш. Театр яктылыкка, нурга илтә, кире юлга җибәрми, уңга илтә дип язган шагыйребез Габдулла Тукай. Татар халкы гомер-гомергә театр яратты, махсус конкурс фестивальләрдә үткәреп тора. Әтнә районында шундый театр фестивален мәктәп укучылары балалар арасында уздырырга уйлаганнар. Ул быел беренче тапкыр оештырыла һәм Гомәр Мәрдәнов исемен йөртә. Ни өчен шулай атаганнар һәм кем җиңүче? Әтнә районнан киләсе сюжетны карыйк. Биредә бар да җитди грим бүлмәләре, костюмнар, рольләр кабатлау, зал тулы тамашачы көтеп тора. Тик бу юлы артистлар балалар. Ә грим салучы ролен укытучылар үти. Шунысы шатландыра. Монда райондагы һәр мәктәп тә катнашты, 100дән артык бала катнашты. Мәсәлән, мин әлеге фестивальдә жюри әгъзасы буларак катнаштым, әйме. Бер караганда теге куркып та калган фестиваль ничегрәк булыр, балалар чыгыш ясый алырлар микән дип. Безне аларның чыгышлары шатландырды. Игътибар иткәнез бар, соңгы елларда балалар татар телендә сөйләшмиләр. Алар күбрәк рус телендә бер-берсе белән аралашалар, әйме. Менә татар телендә үстерү өчен дә менә шушы татар фестивальләрен үткәрү мин кирәк дип саныйм. Фестивальдә бердән алып 11нче сыйныфка кадәр укучылар катнашкан. Алар сәхнәләштергән әсәрләр арасында әкият тамашалардан алып классик комедиягә, заманча мәктәп тормышын чагылдырган пьесалардан алып җитди драмага кадәр була. Исемлектә Галиәскәр Камал, Фатих Амирхан, Шәриф Хөсәенов, Туфан Миңнуллин, Илгиз Зәйниев, Ләбиб Лерон кебек авторлар. Жюри әгъзалары 12 спектакль караган. Беренче спектакльдә шуны әйттем. Сәнгатьне цифрлар белән үлчәп булмый, санап булмый дим, баллар чыгарып, үзебез карыйбыз, карага чагыштырабыз дип. Комплекста күренә инде балаларның тырышып уйнаганнары, бирелеп уйнаганнары рәхәтләнеп. Мәктәп җитәкчеләренең башта авырлык белән кабул итсәләр дә, бу фикерне беләсез бит инде, һәр мәктәпнең эше муеннан, уку, тегесе, монысы, әле шунысына театрда килеп кушылгач, алар башта тискәррәк карарлар әлбәттә, әмма ләкин кызып китеп, бөтен директор шунда җанып, торып балалары өчен ахырдан бик шатланып, куанып, моны жыл сайын уздыра килә икән әле дип, гәрчә без инде 2 елга бер булса да дип өметләнәбез. Фестивальне оештыручы Габдулла Тукай исемендәге Әтнә дәүләт театры. Жюрида шулай ук Олы Әтнә авылының элекке халык театры артистлары да бар. Аларны үзара Мәрдән артистлары дип йөрткәннәр. Гомәр Мәрдәновны Әтнә театрының атасы дип әйтергә мөмкин. Ул 59 елдан 2005 елга кадәр Әтнә халык театрының сәнгать җитәкчесе булып эшләгән шәхес. 1966 елда ул Әтнә театрына халык исеме алуда зур өлеш кертә. Һәм инде әлбәттә шушы халык театрының нәтиҗәләре аркасында безнең театрыбызга 2011 елны дәүләт статусы бирелә. Әни өчен Гомәр Мәрдәнов исемендә без фестиваль оештырдык. Әлбәттә инде безнең аның иң беренче максаты шушы безнең яшь буыннарга Гомәр Мәрдәновның исемен җиткерү һәм инде шушы Гомәр Мәрдәновның исемен мәңгеләштерү максаты белән бу фестиваль оештырылды. Гомәр Мәрдәнов сәнгатьнең түшәме юк дип кабатларга яраткан. Хәзер бу сүзләр фестиваль өчен махсус эшләтеп алынган гран-при билгесенә дә уелып язылган. Шулай ук Әтнә районы гербындагы төп символ ярым алтын башак, ярым каурый каләмдә ясалган. Бу Әтнә ягының хезмәт белән сәнгатьне үреп яшәвен чагылдыра. Әтнә районында, Әтнәдә беренче театр 1918 елны барлыкка килә. Һәм инде менә 100 елдан артык безнең район, безнең тирәлек инде шушы театр белән горурланып, театр белән хузурланып яши. Менә шушы 100 ел эчендә, әлбәттә инде безнең бик зур легендар шәхесебез Гомәр ага Мәрдәнов безнең Әтнә театрына 50 елдан артык гомерен бирә. Һәм менә бүген беренче мәртәбә безнең легендар шәхес Гомәр ага Мәрдәнов исемендәге театр фестиваль. Һәм бу безнең өчен зур горурлык һәм бу бик кирәк чара. Гомәр Мәрдәнов исемендәге беренче театр фестиваленең гран-при иясе дип Олы Әтнә урта мәктәбе коллективы таныла. Укучылар Фатих Амирханның Хәят повестен куйган. Алар аны Әтнә дәүләт театры сәхнәсеннән тамашачыларга тәкъдим итте. Мин театр аша үземнең хисләремне белдергә яратам һәм Фатих Амирханның Хәят повесте аша мин үземнең хисләремне белдерәм. Алар шул образлар аша.
Мин инде 4 яшьтән бирле сәхнәдә үсәм дисәм була, чөнки мин бию белән шөгыльләнәм һәм мин бию белән үстем һәм театрда да үземнең кешеләремне сынап карарга булдым. Бу Гомер Мәрдәнов исемендәге фестивальдә мин Хаят спектаклендә Бөрхан ролендә. Бу роль минемчә миңа бик җайлы килде, чөнки мин моңа кадәр 5 ел театр классында укыдым һәм бик авыр эш булмады бу. Сәхнәне мин инде кечкенәдән беләм. Сәхнәдә үскәнне бит әйтсәм дә була. Киләчәктә сәхнә белән бәйләсәм дип торам. Фестиваль максатларының берсе талантлы балаларны барлау. Шунысы игътибарга лаек. Җиңүчеләрнең күбесе киләчәктә мәдәният өлкәсендә эшләргә хыяллана. Димәк, татар театры яши дигән сүз. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Әтнә районы, Татарстан Республикасы. 2022 ел Томск өлкәсендә халык сәнгать һәм мәдәни мирас елы дип игълан ителде. Шәһәрнең Капитал клубында тарих сандыгы проектын оештыручылар 5нче сезонның 2нче чыгарылышын иң яхшы кунак минем татар дустым дип атаганнар. Тулырак чарада булып кына түгел, катнашып та кайткан Елена Софиуллина репортажында. Мы очень старались. Мы даже позаботились о тюбетейках. Я очень хотела походить на татарочку, но мне сказали, что я похожа на Юрия Никулина. Чемодан тарихы ул ачык чара. Анда һәр кем килеп, үз истәлекләрен тамашачыларга сөйли ала. Хәзерге заманның үзенчәлеге аралашу, тактиль контакт һәм тере сөйләшүләр дефицит булуы. Проектның авторлары шагыйрь һәм язучы Татьяна Репина һәм музыкант, башкаручы Андрей Иноземцев. Бу кыйныкларны җиңү юлын табучылар. Идея татарского чемодана возникла 2 года назад. Ее инициатором был томский татарин, журналист Ринат Мифтахов. Он так вдохновился еврейским чемоданом, что подошел ко мне и сказал: Татьяна, татары могут круче, делай татарский чемодан. И вот татарский чемодан состоялся. 5 сезон дәверендә нинди генә темалар булмады клубта. Мәсәлән, минем дустым кеше диярлек, әни пластинкасы, чиста ир атлар тарихы һәм мәхәббәт көтмәгәндә килде. Татар кичәсенең сценарии милли гореф-гадәтләрне истә тотып төзелде. Беренче булып сәхнәгә Россия Федерациясының халык укытучысы, губернатор лицея директоры, шагыйрь, өлкә думасы депутаты һәм искиткеч кеше Шайдулла Гыйләҗетдин улы Сайбетдинов атлады. Ул үзенең чыгышын әнисенең яраткан җыры, үзе язган шигырьләр укудан башлап, яшьләргә үзенчәлекле юллама белән тамамлады. Kil, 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 kilirkam kilinde. Kil, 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 yılmayıp gelinde. Kilinde, kilinde, yılmayıp gelinde. Yaradan bağrım seni. Икенче кунак бу кичәне татарларга багышлау фикерен тәкъдим иткән кеше Ринат Мифтахов. Ринат Томскида танылган журналист. Ул узак еллар Советский спорт гәҗитенең корреспонденты булып эшләде. Галия Сабитова Ярада ансамблендә бии. Иң зур уңыш дип Томск шәһәрендә үзенең бердән-бер мәхәббәтен Равил Сабитовны очратуы дип саный ул. Я вам хочу сказать, что дружили мы 4 года, потому что мы поженились на 5-м курсе, буквально за месяц, наверное, до выпускных экзаменов, до, собственно говоря, до диплома. И вот счастливо живем. Сколько? 36 лет. Кичәнең кульминациясы булып, академиклар шәһәрчегенең кечкенә академия театрының артисты Илмир Насретдинов чыгышы булды. Ул әле Россия фәннәр академиясенең атмосфера оптикасы институтының өлкән фәнни хезмәткәре дә. Федор Достоевский буенча музыкаль детективта Порфирий Петрович, шул вакытта гномик һәм кәҗәбәкәсендә уйнарга туры килә аңа. Театр такое творческое хобби. И вот об этом я буду рассказывать, о том, как я стал татарином. То есть у меня была роль татарина, я играл татарина. Вот об этом я и хочу рассказать, как трудно быть татарином.
Менә шулай, Томск татарлары өчен гадәти булмаган рәвештә башланды Россия халыкларының мәдәни мирас елы. Томскидан Елена Софиуллина, татарлар. Һәрбер халыкның ата-бабасыннан калган, борынгыдан безнең көннәргә кадәр сакланып килгән шөгыле, гырыф-гадәтләре, уеннары бар. Милли көрәш безнең өчен шундый мирас. Игътибарыгызга көрәшчеләр сәхифәсе. Татар авылларында гасырлар дәвамында милли бәйрәм, сабан туйлары үткәрелеп килгән. Ә шул бәйрәмнең төп бүләген, тәкәне алган батыр ел дәвамында халык теленнән төшмәгән. Ә сезнең батырга ни өчен нәкъ менә тәкә биргәннәре турында уйлаганыгыз бармы? Тәкә бик борынгы заманнарда ук уңыш, үрчү символы булып саналган. Ул җир эшкәртү, иген игүгә бәйле табыну культы. Аның кәкре мөгезе төрки халыкларда кояш, яз символы белән бәйле. Бу Иран халыкларында да шулай. Ә борынгы Мисырда тәкә кояш алласы дип каралган. Көрәш мәйданында күп еллар дәвамында бел алышкан батырлар инде алган тәкәләренең түгел санын да белмидер. Ә менә безгә шул пәһлеваннар белән танышу комачау итмәс. Бүген сүзебез Чабаталы батыр, Әтнә якларыннан булган көрәшче Хафиз Бәрәзә турында. 1887 елда 16 яшендә ул көрәшеп әтисен йыга. Бу хәбәр ул чакта сабантуйларда мәйдан тотучыларның йокысын качырган. Аның белән бәйле истәлекләрне "Без көрәшле халык" дигән китабында Илдус Илдарханов та искә ала. Казанда моңа каршы шагаралар Питердан килгән атаклы бер көрәшче. Тимер батыр дигән. Аның бил кайыш урынына хәтта чылбыр бәйләп көрәшләргә тора булалар. Теге Питердан килгән пәһлеван карыйда моңа аягында чабата, узын күлмәк, буйвыштан әйтә: "Хо, Чабаталы батыр" ди. Чагалар Чабаталы батыр белән көрәш башлыйлар. Озак йөриләр. Шуннан бүтән көчен куеп, тегене җирдән күтәреп алып, ах дип аркытканда, хәтта Хафиз абыйның ул вакытта төшө сынып чыга. 1941 елда Татарстан оешуга ничәдер ел хөрмәтенә үткәрелә беренче мәртәбә республикада Татарстан чемпионаты. Һәм шул елны 40 яшьлек Хафиз бабай чемпионнар арасына кереп, үзенең исемен тарихка язган. Батыр даны ил телендә. Көч, тәвәккәллек, җитезлекнең бер бөтенлеге ул көрәш. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарлар тапшыру һәр вакыт сезнең белән элемтәдә. Сәяхәтләр кылабыз. Авырлыкларга бирешмичә татар булуыбыз белән горурланып яшик. Йорт җирләрегез имин булсын. Сау булыгыз.